Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Татар Кынады авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Байбулатов Расим Тагир улын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Гомер тантанасы белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Нурания, кызлары Гөлнара һәм Динара, кияве Усман, оныгы Камилә котлыйлар. Безнең әткәебезнең гомере китап язарлык. Бик иртә, бары 7 яшендә ятим калып, ул бу дөньяның әшесен дә, тешесен дә мулдан татыды диярлек. Мәктәпне тәмамлап 1978 елны ул армия сафларына алына. Смоленск шәһәрендә намуслы килеш хәрби хезмәтен үтәп, 1981 елны без гаилә кордык, дип дәвам итә хатны Нурания апа. 39 ел инде мин Хытайга шушындый мәхәббәт өчен олы рәхмәт укып яшим. Шөкер, күзләр тимәсен. Ул бәхетле ир, бәхетле әти һәм бәхетле бабайда. Газиз кешебез, кадерле әтиебез. Шушындый зур һәм якты бәйрәмең көнендә без сиңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер елларында тормыш юлларын иминлектә, сау-сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Киләчәктә дә балаларыңның, оныкларыңның, кардәш туганнарыңның шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, игътибарын һәм ихтирамын тыеп, хәләл җифетең, әниебез белән хәерле, тыныч картлыкта гомер ит. Безнең өебезне ямьле, тормышыбызны якты һәм җылы иткән иң якын кешебез, сөекле әткәебезнең һәм йомшак күңелле бабакаемның бүген матур туган көне. Хөрмәтлебез, без сине ихлас йөрәктән котлыйбыз. Балаларың, бигрәк тә оныгың килгән чакларда сөенештән таша хисләрең. Назлы сүзең җитә һәммәбезгә, ай кояштай балкый йөзләрең. Сайлаган юлларың туры, гадел, безне сыкландырып яшисең. Үз максатың изге үрнәк безгә, саф йөрәкле, якты кеше син. Бу дөнья әткәебез секунд саен үзгәреп тора. Кыйммәтләр, уйлар, кешеләр үзгәрә. Әмма синең кайгыртуың, синең мәхәббәтең генә гомере буе үзгәрешсез кала. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булыштың. Гаделлеккә, туган кадерен белергә, эш сөяргә өйрәттең. Мең рәхмәт сиңа, газиз әткәй. Син бит оныгың өчен дә ягымлы дәвәти. Алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә насыйп итсен. Әни белән тату гаилә корып, 2 канат яши янәшә. Сез бит якты маяк безнең өчен, киләчәктә дә җылы нурлар сибеп мең яшә. Кадерле Расим Тагирович, алгы көннәрдә дә балаларыгыз һәм оныкларыгызның мәхәббәтен тыеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Алар сезнең бәйрәмегезгә бүләк итеп, чираттагы матур җырны да багышлыйлар. Uşağın etkey soklıysan künde, uçlarına bizni salıp jılıptın sol küntünde. Etkey bäğrim kullarını sıypap nazla bu beni. Uzun ömür ak bäxitler siňa hamman telerbiz. Uzun ömür ak bäxitler siňa hamman telerbiz. Kullarından beli buğla turmuşunun köp sirlerin. Şul